табигатькә күз аяк баса. Ул үз чиратында төрле вируслы авыруларның таралуына уңай мөхит тудыра торган ел фасылы. Нәкъ шушы чорда бик күпләребез гриппка каршы вакцина ясата. Мөслим үзәк шифаханәсе поликлиникасына гриппка каршы Ультрикс Квадри һәм Совигрипп вакциналары кайткан инде. Сентябрь айы вакцина ясату өчен иң кулай вакыт, ди поликлиника мөдире Илгиз Латыпов. Сентябрь айында елдан-ел безнең вакцинация айына керә, чөнки гриппның пиги туры килә декабрь айларына. Иммунитет көчәйсен өчен бу процедура алдан башланырга тиеш, чөнки декабрьгә уже калса, ноябрьгә калса иммунный ответ җыелып бетәрме организмда, и аның файдасы как бы уже бик көчле булмый. Прививка кабинетына көн сайын 40-50 һәм аннан да күбрәк кеше вакцина ясатырга килә. Шәфкать туташы Вероника Романова һәр кешене вакцина ясатырга чакыра һәм түбәндәге киңәшләрен бирә. Ел сайын авыруларны гриппка каршы вакцина ясарга дибез. Үзем инде мин беренче көнне вакцина ясаттым. Ел сайын вакцина ясатам һәм файдасын күрәм. Шуның өчен һәрберегездә килсәгез әйбәт булыр иде. Файдасы бар. Үзәк шифаханәнең баш табибы Дамир Сөләйманов сүзләренә караганда, быел районда яшәүче 11955 кешегә вакцина ясату планлаштырылган. Прививканың беренче партиясе инде 25 августта ук кайтартылган. Данные вакцины, которые мы получили, мы используем уже на протяжении многих лет. То есть эта вакцина показала свою эффективность, безопасность, никаких осложнений со стороны организма человека нами не зафиксировано. Но в то же время хотел бы отметить, что вот благодаря вакцинации нам удалось снизить распространение острых респираторных вирусных заболеваний, в том числе гриппа, на 35%. Прививканы район поликлиникасында гына түгел, авылларда фельдшерларга да ясатырга мөмкин. Барлыгы 9143 өлкән кешегә 2812 балага бушка вакцина ясату мөмкинлеге тудырылган. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.